Россияда язылыш мүше яшауны рәсми никахқа тиңләргә мөмкиннәр. Әлеге канун проектын киң җәмәгатьчелек ничек кабул итәр? Эфирда таянын ұлтасы тапшыруы. Исәнмесез. Хәйле кеш мөхтәрәм кунаклар. Алда яңгыраган фикергә карашыгызны тимәләр шада җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, ак битарафлык нейтралитет билгесе. Миназым абай, ничек уйлыйсыз, менә әлеге проблема ни дәрәҗәдә актуаль бүгенге көндә? Ул көн кадагына, тиктегенеңне тапшыруга да чыкмагандыр инде ул закон кабул итүчеләрнең дәтеленә тиктегенә кермәгәндер инде ул хәзер де-факто бар андый нәрсә. Һәм без аны күрмәмешкә салышып кына теге аңа каршы булсак та, аның яклы булсак та әлләрсә үзгәртмибез шикелле. Ләкин тагын бер ягы бар, Венера. Моның мораль әхлак ягы бар. Әйткән бит берәү, халыкны бозасың килсә, халыкны бетерәсең килсә, аның әхлагын бетереп башта дигәннәр. Мен шул әхлакка сукмаса, мин ике куллап әйе дип әйтерем. Чөнки шуннан да, әгәр дә бергә кеше бергә яши икән, әгәр дә аны закон буларак язылу дәрәҗәсендә бергә кабул итәсе икән, нормаль хәл булырга тиеш. Шуннан да ул бит инде хәзер, хайсыгызлар әйтте, 80% кеше шулай яши дип. Ләкин аның әхлак ягы бар. Мин үзем патриархаль гаиләдә тәрбияләнмәгән булсам, һәм ике кыз балам булмаса, мин әйе дип әйткән булыр идем. Менә бер яктан караганда, шуннан да монда әхлак ягын карарга була, икенче яктан караганда бик яхшы гаиләләр бар бит, Роза апам, шулай яшәүчеләр шулай бит. Ни өчен менә нәкъ менә бүгенге көндә әлеге канун проектын тәкъдим итәләр? Бәлки моны иртәрәк кирәк булгандыр, ничек уйлыйсыз? Мин уйлыйм, бу күптәнге проект. Күптәнге проект, бу бик каты менә интернет челтәрләрендә дә, тормышта да безнең башланды шушы проектны карау, шушы проектны нигезләү, шушы проектны кабул итү 2015 елны башланды. Менә тормыш таләпләре законнарны, безнең канунларны тудыра. Ул безнең таяну нуктасы. Таяну нуктасы безнең менә тормыш таләпләре. Тормыш үзгәреп тора. Тормыш үзгәргән саен яңа канунлар барлыкка килә. Шуңа күрә бу мин уйлыйм 30-40 еллар элек тә кабул ителгән булса шушы канун, бу бик тә вакытлы булыр иде. Ә бүген көндә тагы да ныграк актуаль тема. Ни өчен дип әйтәм? Чөнки ир белән хатын, кыз белән егет бергә, икесе бергә тормыш корып җибәрәләр. Язылышмыйлар, теркәмиләр үзләренең мөнәсәбәтләрен. Тормыш башлангач, икесе дә бергә гаилә кора, фактик гаилә дип атала инде. Фактические отношения. Шушы фактик отношениядан, шушы фактик гаиләдән туа балалар. Не ул фактик мөнәсәбәтләргә күчкәнче дип китерә кирәк, әлеге канун проекты хакында ир белән хатын кызның 5 елдан артык бергә яшәвен, яки 2 ел дәвамында бергә гомер итүен һәм уртак балалар канун проекты авторы Антон Беляков фикренчә, әлеге шартларның менә шушы алда санап үтелгән шартларның берсе булган очракта фактик никах мөнәсәбәтләре хукукы статусын бирә алачак ди. Менә ничек карыйсыз әлеге проектка, Миләүш апа? Фактик, нәрсә белән аерыла бер яктан караганда, фактик никах мөнәсәбәтләре гади гаиләдә. Мин инде үзем, бу шәхсән минем үземнең фикерем, гаилә ул җәмгыятьнең ячейкасы диләр, ә менә җәмгыят аны гаиләләргә дә басып тора дип әйт уйларга кирәк. Әгәр дә инде гаилә төзелми икән, монда бит инде гаилә төзелми, гражданский брак ул гаилә төзеп тору дигән сүз түгел. Ул ират, җаваплылыктан курка дигән сүз. Гореф гадәтләр сакланмый. Иратның роле икенче планга күчә. Шул вакытта без бит нәрсә өчен көрәшәбез? Без иратның урыны беренче урында булсын. Гаиләнең башы иратта булсын. Ул менә бөтен тормышыбызны алып бара торган кеше булсын дип тырышабыз. Закон җаваплылыктан качу ул иратны бер кайчан да бизәми. Нәхәр вакытта да бу җаваплылыктан качу микән, Лилия ханым? Килешәсезме сез әлеге сүзләр белән? Ну, әлбәттә, мин монда әйтелгән барлык фикерләр белән килешәм. Бер караганда, мәсәлән, кайбер кешегә шулай яшәү ничектер бизнес өлкәсендә, яисә ниндидер менә шәхси тормышта шулай яшәү кулайрак дип әйтим микән инде. Менә без үзебез, мәсәлән, шулай ук 10 ел шушы гражданский брак дип әйтегендә ми яшәдек, но безнең башта теге гаилә мөнәсәбәте тулайым берлә регистрация иткәнче инде безнең эшләнеп бетмәгән эшләр бар иде дип әйтим инде, дими? Ул ничектер иремнең бизнесына кагылышлы, шуңа күрә аны гаилә буларак эшләп булмый. Шуңа күрә икенче иткеше буларак кына эшләп була торган. Аха. Шуңа күрә ул менә бу аерымышрак. 10 ел вакыт узган, бу бит инде аз түгел. Менә нәрсә сезне әлегә кадәр Камашагыл ЗАГСка барып җитергә? Юк, без бардык инде. Бардык, ну без
заңсыздық 10 жыл яшадык. Ага. Мен онды язылышып, мен язылышмыша мы, Лилия ханым? Бир сөз Йок, йок, язылышмыша, язылышмыша. Никахлан, никах белән генә инде. Менә никах белән, никах. Теркәлү дип атала мин. Ну никах инде, аның иң мөһиме дә шулдыр ди. Мөһиме дә шулдыр. Никах инде ул бары бер нидә язылган, мулла бит таныклыкта бирегә тиеш, хәзер таныклык бирегә язылышмаса. Шул вакытта туй күлмәгә килмәгән һәм икенче яктан караганда бар бит әле традицион әйберләр һәм хукукый ягы бар, шулай бит. Анарсын тагын бер генә әйберне әйтәм, мәсәлән, ул бит никах булса да, мәсәлән, ир белән хатын теркәлмәгән икән, әти кеше баланы урыша әйтмешли усынавит итәргә тиеш була. Менә аның шул яклары да бар. Ул бер дә күңеле әйбер түгел бит инде. Үзеңнең балаңны син как бы отцовство, әтилек бирер өчен син аны алырга тиеш дигәндәй. Шундый катлаулы эшләр узырга әзер кешеләр име. Шул закона бармаска кирәк име шулай бит. Менә бу Россия гаилә кодексына үзгәрешләр кертү ихтималын күздә тоткан менә шушы канун проекты Дәүләт Думасы карауына тапшырылды. Инде сенатор менә шушы Антон Беляков кодекска фактик никах мөнәсәбәте дигән яңа термин кертергә тәкъдим итә. Роза апа, бу нәрсәне үзгәртергә мөмкин. Нәрсә дигән сүз бу? Бу әле брак түгел, бу икенче мәшһүрлек. Аңладым мин сезнең сорауыгызны. Бу фактик гаилә. Фактик мөнәсәбәтләр. Бу беләсезме нәрсәдән безнең тормышка нәрсә өчен җиңеләйтә? Менә Лилия әйтеп үткәнчә, 10 ел яши кеше, 5 ел яши, балалары туа. Балалары туугына түгел кеше бергә гомер иткәч, ул квартира ала, машина ала, киемнәр ала, әйберләр ала, уртак мал җыя. Уртак мал җыйганнан соң кайсысы бик каты наглыйра, кайсысы шундый алдан күрешендерге үзенең әйберләрен ала да, койрыгын сыртка сала да, коша. Ә ул вакытта күпчелек хатын-кыз кала бала белән. Аның балаларга мөмкин бер баласы, ике баласы, өч баласы. Ә хатын-кызның хокукын кем яклый? Менә шул балаларын җитәкләп ул судка бара. Судта үзен яза ул гариза. Ул үзенең менә шу дәлилләргә тиеш шушы гаилә белән, шушы ир белән яшәгәнлеген, менә ире аның машинасын алып, квартираларын алып, койрыгын сыртка салып кача, үзен урамга куып чыгара. Ә хатын-кызны кем якларга тиеш? Шуңа күрә менә бу мөнәсәбәтләрне, әгәр дә без шушы канунга кертәбез икән, бу иң беренче хатын-кызны яклау кануны булачак. Ирләрне түгел, ирләрне киресенчә, аның өстенә яңадан яхшы да яңадан яңарак таләп барлыкка килә. Ну, фактик гаилә, ушлык гаилә дигән сүз бит инде. Шул гаилә ул. Фактически отношения. Бар юридик отношения, юридик тормыш, бар фактик. Фактик белән юридик тормышны аны шушы сүздән качырга теләгән кешеләрне шушы сүз барыбер гаилә дип официаль рәвештә тану кебек килешә. Шулай бит. Әйдәгез әле дини яктан без карашны белеп узыйк, аннар дәвам итербез мин азмабый. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Сез күтәргән мәсьәлә чыннан да бик мөһим. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә кайбер яшьләребез фәкать никахны укып кушыла, кайбер яшьләребез икенче, өченче хатын алучылар бар. Һәм менә шул икенче, өченче хатын хукукларын һәм дә инде ЗАГСка, ЗАГСта теркәмичәгенә никах белән кавышкан хатынның хукукларын саклау мәсьәләсе бүгенге көндә кискен. Ни өчен? Чөнки үземнең практика буенча да әйтә алам, төрле мәсьәләләр белән мөрәҗәгать итәләр. Күп ишракта хатын-кыз рәнҗетелгән була. Менә Федераль дәүләт статистика хезмәте соңгы 5 елда никахын рәсмиләштергә теләүчеләрнең саны кимү турында безгә мәгълүматны бирделәр. Менә ничек уйлыйсыз, Миләүшә апа, нәрсә белән бәйле бу? Җаваплылык алырга куркумы бу? Шушы сүздән куркумы, ялгышырга куркумы, тәвәккәл иратлар җитеп бетмиме? Әйе, менә бик дөрес әйтәсез, тәвәккәл иратлар җитеп бетми. Менә гаиләдә малайлар кечкенә вакытта ук тәрбиянең дөрес бирелмәве дип аңлыйм. Кечкенә малайлар үсә-үсә, малайлар үсеп зур булганчы маминкин сынок диләр инде. Русларда ул сүз, татарларда андый сүз юк. Элек кечкенә балалар малай булгач, ул инде әнисенә дә булышкан, әтисенә дә булышкан, анарга сукмаганнар да аның белән киңәшкәннәр. Ул үзен шундый җәмгыятькә яраклы кеше итеп хис итеп тәрбияләнгән. Ә хәзер балалар малайларны яшь үсеп җитеп зур булып 40 яшькә җиткәнче һаман әнисе
янында була. Анды малайлар инде алар матур итеп гаилә дә кыра алмый. Әни кешесен әнисен дә бәхетле итә алмый. Янындагы хатынын да бәхетле итә алмый. Чөнки ул акча эшли алмый. Үзенең сүзен кистереп әйтә алмый. Гаиләдә беренче кеше була алмый. Беренче кеше булу өчен ул хатынын загыз калып барырга тиеш. Гаиләдә беренче кеше булмый икән, ул подсознательный, менә русча әйтәм инде, ул подсознательный үзенең ким кеше икәнен хис итеп тора. Шунарга күрә, менә балаларны тормыш юлына чыгарган вакытта әти-әнинең бурычы, вазифасы иләндерү, рәсми рәвештә аларның никахларын теркәү. Менә калса Венера бу, беләсезме, бу менә фикерне дәвам итеп әйтәм инде. Хөкүмәтнең бу аптыраган үрдәкнең күлгә арты белән чумуын хәтерләтә торгандыр дип уйлыйм мин. Чөнки күпкә китте бит, үзегез беләсез. 17-18 яшеннән балалар чыгып китәләр, яши башлыйлар, әле беренчесе, әле икенчесе, әле бишенчесе, мин андый кешеләрендә беләм мәсәлән. Бишәр, алтышар, җидешәр ел. Сезнең турында сүз бармы? Һәркем, әгәр бер кеше белән торса, 10 елда торсын, 20 елда торсын. Минем әтием белән әнием 15 ел яшәгәннәр никах белән. Ләкин ул вакытта үзегез беләсез никах. Мәктәптән килеп, балагыз нишәп сезнең әниегезнең фамилиясен алды дигәч кенә белгәннәр. Язылышка вакыт җиткән икән буларга дип. Заманасы икенче булган. Заманасы икенче. Ләкин бүген әле Мөрәш ханымның фикерен дөрестәп кенә әйтәм мин, бу җаваплыктан качу. Шуннан да. Ата-аналар да бик рәхәтләнеп килә бирәләр балаларын. Үзләренең янәшәләрендә җиртәләр дә. Шуннан соң тегендә бер җыртка керү бит инде безнең элек-электән татарда җыртка кергән шутка кер дип әйттеләр, әйме? Ләкин җыртка керү бик рәхәт. Фатир аласы юк. Анда инде тавышка китә икән, чыгып китә тегеннән, әйме? Ират бит инде, үзегез беләсез, дефицит товар. Тегендә килсә, моннан аларга риза булалар, әйме? Яхшы товар ятып калмый. Яхшы товар ятып калмый. Ләкин җәмәгать дәүләткә дә күрәсең, накладнадыр инде. Хәзер бит чит илдәге шикелле 30 яшькә җитмичә бала тапмыйлар. Без әле карьера сизибез диләр. Да, күп очракта Көнбатыштан килгән дип әйтәләр әлеге җилләрне. Әйдәгез видеозманы карабыз, менә шапаннар дәвам итербез. Иләнчергә бер дә ашыкмалар. Чөнки аннан соң аерылышу процессы фәкать мәшәкатьле. Гадәти шәм башта егет белән кыз узаклап очрашып йөриләр. Аннан соң инде хисләр өчен булса, һәм алар гомерне бергә уздыру турында уйлый башласалар, алар башта рәсми теркәлмәгән никахта яшәп карыйлар. Бер-берсе белән аларга рәхәтме, уңайлымы икән тикшерәләр. Җәмгыят моңа аңлап карый, ияләшкән инде, чөнки бүгенге яшь буынын үзе фәкать либераль ата-аналар буыны үстергән бит. Бүгенге Европада безнең шагыру гадәтләрен саклау максаты алай мөһим түгел. Менә монда Роза апа әйтеп китергә кирәктер, чит илдә аерылу процессы бик авыр, шуңа күрә шуннан куркып, законлы никахтан куркалар дип әйтәләр, шулай бит? Әйе, менә мин шуны әйтмәкче булам. Статистиканы без әгәр дә күз салсак, статистикада аерылучылар, никахлашуларга караганда, рәсми теркәлүчеләргә караганда, алар 20%-ка күбрәк. Әгәр дә 50% безнең теркәләләр икән, шул ук елны 80% 70% аерыла. Менә шуңардан куркып, статистиканы безнең яшьләр бик әйбәт беләләр. Алар бик әйбәт аралашалар. Хәзер интернет челтәре бик уңай. Берсен-берсе белешәләр, кем менә кем никахлашкан, кем аерылган. Бергә яшәү, бергә тору дигән сүз бар. Менә бу Камилә белән мин мәсәлән риза. Әйе, әмма ләкин мин риза нәрсә белән? Менә Лилия әйтеп үткәнчә, никахлашып бер-береңнең характерын, бер-береңнең тормыш рәвешен, ул сиңа яраклымы, яраксызмы? Ну, ул бит гарантия бирми барыбер. Юк, бирә. Шулай бит. Юк, җәмәгать. Менә әйтәм ич, ике кыз үстергән атакшы буларак та җавап бирәмдер инде. Минеме? Җәмәгать, әгәр дә бүген минем кызым белән берәү яшәп караса, Алла сакласын, минем икенчесе яшәп караса, ул бит нәрсә дип аталасын инде? Юл бирергә шунда иләнәсең инде. Гаилә бит ул ир белән хатынның гомер буе берсенә берсе юл биреп яшәүләре, җиңеп яшәү түгел. Идеал кешеләр булмый шулай. Булмый әлбәттә, мин шуңа күрә категорически каршы. Ярый, сезнең кызыгыз бик әйтик инде яхшы егеткә кияүгә чыгып, яхшы тормышта яшәгән очракта. Әгәр дә ул егет, менә мин бер ханымны беләм, кызы ике тапкыр кияүгә чыкты. Икесе дә рәсмиләштерелгән. Ике егете дә, икесе дә талап, квартирасын талап, берсе машинасын алып, менә шулай торып качтылар. Аллам сакласын, бу инде ойрым матурна егетләр. Әҗәмәгат, Венера бүлдерәм тагын, әйме? Ул бит язмыш. Язмыш тадыр, ләкин күзне бәйләп, мин болай дип әйттем һәр вакытта чыкканда. Күзне бәйләп, күзегезне бәйләп бирмәгез дип. Бала бит күрергә тиеш. Аннан соң алай гына түгел. Мин өйрәтә дием. Минем кызларым да җигитләр белән җирмәделәр түгел. Үпкән кычкан җиргә чыккан, дейме?
Яп керегіз деп айтадырым, өзім тартып тірелерін тартып қарайдым, нәсілдерім мен қазақ сұрып қарайдым. Мен шулай болмаса бит жемағат тілесәкім деп болмайды. Мен қарағанда нәшіше қанун проектін бүгін сөйлесеміз бит енді бірге тұрушыларны, гражданский брак деп айтабыз енді, шуларның никахларын рәсімлештіру турында сөз бара. Дәулет думасынан қойыла хатын-қыздар һәм балалар мәсьәләләре бойынша комитет җитәкчесінің бірінші орынбасары Ольга Окунева 5 ел дәвамында бірге яшау бірлігін рәсми никахқа теңдеу тәкъдимін дәулет ғаилә сәясәте концепциясына қарсы килә деп җиткерде. Менә моны ничек аңларга була, Роза апа? Аның үзенең фикере ул. Мәсәлән, ул бит инде безнең гаилә кодексын яклаучы, гаилә концепциясын яклаучы. Ханым әйбәт. Аның үзенең ул сәяси вакыйга, ул сәясәт өчен җавап бирә. Мәсәлән, без бит инде сәясәттән ераграк, безнең тормыш бит реаль. Мәсәлән, Лилия 10 ел яшәгән. Менә әйдәгез, безнең каршыбызда тора Лилия. Живой пример. Лилия 10 ел ирен сынаган, ире Лилияны сынаган. Алар матур итер бала тапканнар. Аларның никахлары шыннан да тормышлары бер диген. Кой бреулер бит мәсәлән әйтергә мөмкин. 10 ел бик әйбәт яшәдек, ул кыягыз гына безне нәрсә үзгәртергә мөмкин соң дип әйтүчеләр дә әз түгел бит, шулай бит. Шулай, шулай. Талак дип әйтерсең күп кирәк. Эш мәртәбә кабатлаган шул җитте. Шулай. Әмма нәрсәләр кирәк булды. Менә сезнең өчен. Менә инде сезнең бит инде балаларыгыз бар. Нәрсәгез сез инде ак күлмәкләр киеп ЗАГСка бару гына мо? Гомы нәрсә бирде менә шушы законда? Юк. Менә минем өчен чыннан да иң мөһиме менә шул балаларның әтиләренең әти фамилиясын алуы менә иң мөһиме. Чөнки мин беренче баламны тапканда әйтәм ич уланы установить итте инде. Менә шулай иткән документ бирәләр. Итми инде уланы шундый документ бирәләр. Икенчесендә инде мин әйтәм булай итер булмый ич инде диеп. Теге уртак сөйләшү белән инде хотя безнең тормыш инде ул булса да, булмаса да шулай бер рәвешле бара ич инде ул. Ул теге кагаз бер нәрсәдә яңалык бирми. Сез бер-берегезне сына бетергәнсез. Әйе, әйе. Ул барыган. Ул барыбер менә иң башта, менә иң башында адымны бергә атлаганда рәсмиләштерү кирәктердер дип уйлыйм. Дөресрәк дип уйлыйм. Шулай кирәк. Миләүшә апа, кайсы очракта әлеге канун проекты отышлы була ала сезнең фикерегезчә? Нәшеше бергә торучыларны, бергә яшәүчеләрне инде рәсмиләштерү. Рәсмиләштерү ул кешенең фактик мөнәсәбәтләргә җиткерү. Бу бит инде әлегедә баягы шул сүздән качу. Ул тегеләй дә гаилә, булай да гаилә. Ниш ул качуына нәрсә бирергә мөмкин? Тормыш башлаган вакытта мин инде гел гаиләгә кайтып калам. Кеше бит инде мәхәббәт дип кияүгә чыга, иләнә. Шундый матур вакытта кеше бәхеткә кулга кул тотынып барган вакытта нишләп ЗАГСка кереп язылышмаска? Бу шул менә шул эшне эшләмәү. Ул инде гаиләнең фундаментына ниндидер бер шартлау сала. Шул вакытта ук. Мин бит инде әйттем, монда иратның ролен үстерү дигән нәрсәне мин күз алдымда тотам. Әгәр дә җаваплылык, әгәр дә гаиләдә ират беренче булмаса, менә монда Францияны да карарга мөмкин, Американы да, безнең мохитебез башка, безнең гореф гадәтләребез башка, яшәвебез башка, җәмгыят башка. Безгә ул, менә мин аны шәхсән күңелемә кабул итә алмыйм. Мин матур итеп иләнешеп, никах укытып, никахны да укытырга кирәк. Ә менә бер никах укыт, без никах белән торабыз диләр. Аны әле иратлар шундый иттереп әйтәләр, менә бер горурлык иттереп. Ислам динендә никах белән торырга ярый диләр. Мин болардан сорыйм. Мәхәрегез күпме булды? Торырга урының бармы? Бер-бере юк. Акчасы юк. Үзеңә үзеңә уңайлы ягын гына ала. Шулай бит информация. Ислам диненең үзенә уңай ягын гына ала. Без сезнең фикерегезне аңладык, Миләүшә апа. Менә Роза апа, менә шушы канун проекты кайчан безнең өчен отышлы булырга мөмкин? Һәм ни дәрәҗәдә реаль дип күзә алыйсыз? Ул отышлы булганын, булмаганын без бергә яшәмичә, бергә 1 ел, 2 ел менә закон кабул итүчеләр, менә проектка тәҗрибә уртаклашырга дип әйтәне Госдумага безнең булган бит предложение. Менә шул кешеләр 2 ел алалар. 2 ел, 5 ел. Менә 2 ел мул, 5 елмы? Беләсезме, менә шушы срокта, әгәр дә ир белән хатын, кыз белән егет 2 ел, чамасы 5 ел арасы яшиләр икән, алар берсен-берсе беләләр. Анарысы менә мөхит дигәнгә әйбәт. Мөхри юк, аның бер-бере юк. Ул бер нәрсәгә яраклы түгел. Әйе, яратты, кияүгә чыкты, күзе әйләнде. Анарысы реаль тормыш белән яши башлагач, аның бер-бере юк. Ә син аның белән менә Лилия ханым, рәсми теркәлмичә яшәргә ният кылучылар өчен сез инде тәҗрибәле кеше буларак кыска гына әйткәндә нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш?
ресми теркелмиш яшерген ният қылған кишлер үшін. Мен ақалса, ең бірінші шератта бары бір мене қатын-қызда, иратта олар енді ұртақ. Келешу білен. Міне бүгінгісі күнде, мәселен, шушы гражданский брак білен ешеушілерінің бар-бір ол ирот яғынан келген фикер. Хатын-қыз нешіктір екінші планда қолады бейтін мекен, ол бар-бір күтіп еші қойшан алып барыр мекен дейіп. Иқтирамда бұлырға тейшілай бәді. Шыма көрі ол біне керек, міне ексіне керек болған шырақта, міне нендейдір сәбәплер арқасында бұл міне шыла бұлырға тейш дегенде гіне бұлырға тейш тірдірді. Әлігі қанун проектының келешегін әлбәтті әнді уақыт көрсетір. Барығызға да біз сүйіп-сүйіліп, законлы ғайлерді яшауғызны тіліп, сау болашабыз, есенімен болығыз.